Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, Интертат һәм Татар информ укучылары. Әйтерсез рубрикасының бүгенге кунагы Ирек мәйданы журналисты Лилия Юсупова. Хәерле көн, Лилия. Хәерле көн, Гөлназ, хәерле көн, укучылар. Хөрмәтле тамашачылар, әңгәмәбез туры эфирда бара. Сорауларыгыз булса, сорауларыгызны бирә аласыз. Без аларга җавап бирәбез әлбәттә. Лилия, сөйләшүебезне сезнең журналистик тәҗрибәгездән сөйләшә башлыйк әле. Сезнең бит 20 еллык тәҗрибәгез бар. Кайларда эшләдегез? Ни өчен әлеге һөнәрне сайладыгыз? Кемнәр, нәрсәләр этәргеч булды? Шулар турында сөйләп китегез әле безгә һәм тамашачыларыбызга. Минем журналистика һөнәренә килүемә этәргеч үзем ясадым. Беркемдә ясамады. Безнең гаиләдә дә, нәселебездә дә журналистлар юк. Минем әтием дә, әнием дә ветеринария белгечләре, табиб булып эшләделәр. Кичкенәдән кызыксындым, бик күп китап укыйдым, ниндидер моментларны күреп, язасым килә иде. Иң беренче язмаларым авылга элек бит инде көянтәләр белән су ташый идек, авыр иде, бакча, маллар, су кергәч һәм безнең урамдагы хәзер мәрхүм инде Әнвәр абый мөгъҗизалар кыры поле чудес тапшыруына барды да, поле чудесны атна сайын көтеп алып, яратып карый идек. Монда үзебезнең урамдагы Әнвәр абый шушы студияда басып тора бит инде. Тизрәк аның янына бардым. Ничек бардыгыз, ничек шунда эләктегез дип, ул вакытта бит инде интернетлар юк, икенче төрлерәк теге система дигәндәй. Аның белән сөйләшеп, район газетасына язып, ул 1-2 көннән басылып чыгып, ничектер минем кызыксыну арта барды. Мине илһамландырдылар, яз әйдә, яз диеп. Шул китаплар укуым, кызыксынуым ничектер. Аннан соң мәктәпне төгәлләгәннән соң мин журналистика факультетына керәсем килде. Анда әйттеләр, конкурс бик кичкенә, мәсәлән, бер генә төркем, татар төркеме җыялар. Һәм анда да 15-20 генә студент кабул итәләр, абитуриент инде. Филология факультетын сайладым. Шуңа күрә укып бетерүгә мин урнаштым журналистика буенча. Мин инде максатчан шуңа килдем. Мәктәпне бетергәндә 100% белә идем кая барасымны. Укырга керә алмасам да, мин шул юнәлешкә ничектер әкрен генә эшкә килгән булыр идем. Хыялым иде инде ул минем. Беренче мин башладым 2000-дә укырга кердем. 2005-тә башладым мин Акчарлак газетасыннан. Килүгә миңа бер кушымтаны бирделәр, мөхәррир итеп куйдылар. Килгән айда. Менә ничек ышанганнар сезгә? Мин шаккаттым. Мин хәзер уйлыйм, 20 ел үткәннән соң, менә 20 ел була, берничә елдан минем хезмәт кенәгәсе ачып, бер туктаусыз, бер ялсыз эшли башлаганыма төгәл 20 ел була. Субханалла. Бу отпускаларны санамаганда, хәтта отпускалар вакытында да язмалар чыгып бара, менә туктаусыз ул режим. Килдем дә редактор Рузилә апа Сафина белән сөйләштек. Мин бит инде кичәге студент, бүгенге дипломлы кыз бит инде. Менә шундый кушымта бар ди, асыл яр. Хәзер мин аны юк дип беләм. Аңа безгә кеше кирәк алырга ди. Менә ди бу атнада аны эшләп бетереп тапшырырга 5 көн срок бар ди. Гәҗитнең яртысы бар, яртысы юк. Алынасыңмы? Алынам дидем. Эш кирәк булгандыр инде, теге акча да кирәк, эш урыны да кирәк. Алынам дидем. Хәзер булсам алай әйтмәс идем. Ул яшьлек максимализмы дигәндә энергия ташып тора, ялкынланып инде, аны эшли беләсеңме, моны эшли беләсеңме? Беләм дим битегез. Алындым. Алмаз абый Гыймадиев бул эштә инде ул бит инде Акчарлакта эшли. Бергәләшеп, мин инде ул вакытта 5-6 бит буш калган иде гәҗитнең. Бер яшь артист тауып тизрәк интервью эшләп, тәрҗемәләр эшләп, ниндидер хикәя язган булып, мин ул гәҗитне тутырдым. Көн-төн. Шуннан Рузилә апа әйтте, булдырдың, алга таба булачак. Инде икенче санны эшләгәндә минем запасымда 30-31 көн мин инде аны җырлап эшләдем. Шулай итеп мин тиз темп белән ничектер кереп киттем. 2 ел ярым мин аларда эшләдем. Кайбер вак кына ияләшкән генә идем, шунда яратып кына эшли башлаган идем. Кайбер вак сәбәпләр аркасында китергә туры килде. Мин аны сөйләсәм озак була инде. Теләмичә инде киттем мен, авыр киттем, но аннары Аллага шөкер дидем. Бер нәрсә дә бу тормышта юкка гына булмый. Аннары Илфат абыйда эшләп алдым, Фәйзә Рахмановта безнең гәҗит газетасында. Менә Ирек мәйданында мин инде штатта эшлим 14 елдан артык, аңа хәтле 2 ел, 16 еллап. Минем өчен төп гәҗит, төп эш урыны Ирек мәйданы. Шул. Бик әйбәт. Сезнең тыңлатында сез димәк кергән уңайга, сез ышаныч уяткан журналист буласыз бит инде. Шуңа күрә сезгә ышанганнар. Шуңа күрә сез китмисездер дә инде бу эштән. Бәлки шулайдыр. Бер вакытны сезнең үзегезнең хезмәт эшчәнлеге турында сөйләгән вакытта
Кайбер газеталар эшне тиешенчә бәяләми, түләмәүчеләр дә булды дип әйткәнегез бар иде. Һәм менә бүгенге көндә сорыйм әле, эшегездән канәгатьмесез? Гөлназ, ничек дiyeyim, эшемнән канәгать, әмма эшләргә кирәк инде. Эшләмәсәң акча юк. Бик эшләргә кирәк. Без тырышып эшлибез. Безнең Ирек мәйданы редакциясендә гомумән коллектив бөтенесе эшчән. Бездә теге кайбер редакцияләрдәге кебек килеп, бизәнеп утырып, кофе эчеп кенә, теге айга 1-2 материал язып кына алай булмый. Бездә андый кешеләр дә юк. Эшлибез, эшләгәч инде хезмәт хакы да. Тиешенчә. Тиешенчә, әйе. Авыр эшне Түләмәгән очраклар булды, әйе, әле дә бар. Төрле газеталар бар бит инде. Әйе. Менә сез артистлар тормышы турында да язасыз, алар белән интервьюлар, әңгәмәләр эшлисез. Шулай ук сәнгать, мәдәният турында да бар язмаларыгыз, көрәш турында да язасыз. Кайсы өлкә турында яратып язасыз? Минем бүлеп карыйсым килми, мәдәният турында мин бик күптән бит инде язам. Инде анда мин туганлашып беттем, бөтенесе белән, бөтенесенең инде хәзер мин язган артистларның балалары гына түгел, оныкларының да исемнәрен белеп бетердем. Шулай да аеруча миңа ошый театр артистлары белән эшләү. Аларда күбрәк бай материал, бай тормыш тәҗрибәсе, ничектер аларда фикер, зәвык, тыңларга икенче төрлерәк. Алар менә якынрак та киләләр, ничектер өстенлек тә юк. Эстрада җырчыларының күбесендә әле минлек бар. Алар белән эшләү кайберләре белән бердә җиңел түгел. Күңелгә тигән моментлар да бар, кайберләрен күңелдән генә кара исемлеккә дә керткән мәлләр бар, әмма эш дәвам итә бит, аңа карап кына тукталмыйсың инде. Көрәш буенча да кызык, әмма мин теге бу тема гына кызык дип әйтә алмыйм, ситуациясына, кешесенә, проблемасына, уңышларына карата. Төрлесе көрәштә дә үз авырлыклары бар. Әйтмим гел, миңа көрәш буенча яз дигән кеше булмады. Мәсәлән, үзебезнең газетада бит инде әзме күпме бүленгән сәхифәләр бар. Көрәшкә мин үзем килдем, 7-8 ел элек интервьюлар эшли башладым. Аннан соң бит инде хәзер соңгы елларда репортажлар, әйберләр ошый. Но ошамаган моментларда була. Әмма көрәш дөньясындагы нинди күренешләр ошамый? Нинди күренешләр ошамый? Нәрсәдән башлыйм икән? Беренчедән, бу мәсәлән Татарстан Федерациясына дием микән инде журналистлар белән эшләү әз. Мәсәлән, журналистларны тарту әз дияр идем мин. Мин үзем килдем, мин үзем яктыртам, миңа кушкан кеше юк, үз күңел халәтем кушканга. Күпмегә хәтле ул энергиям җитәр, күпмегә хәтле ул яратуым җитәр. Теге сындырмасалар, әле дәвам итәргә исәп бар. Шулай ук бушлай эшләгән моментларда күп, теге үзебезнең милли спорт әзме күпме пиар булсын диеп, булай да яктырту әз бит. Көрәштә, татар көрәшендә, татарча язып безнең спортны язган журналистлар булай да әз. Берничә генә бит инде аларны беләбез. Кайберләре китте, бөтенләй саубуллашып бит инде. Хәзер менә тагын 1-2 актив журналистыбыз баш мөхәррирләр итеп билгеләнделәр башка газеталарга. Мин куркам, хәзер аларның да вакыты азаер һәм алар да көрәшкә язучы калмас. Менә күпмедер тырышасың, әмма аны санлау сизмим мин. Теге ничектер кешенең хезмәтен күрә белү әз бездә. Син ничектер тиеш кенә кебек, аннан соң мактарга гына тиеш кебек. Алай гына булмый бит ул. Проблемалар да күренә. Шуңа күрә мактап торгач кына кызык түгел бит. Юк, мәсәлән, мин андый журналист түгел. Мәсәлән, барасың да, шундый шәп булды, теге Татьяна Тарасова әйтмешли, шедеврально булды дип алай гына мин әйтә алмыйм. Мин бит инде иртүк барам, мәсәлән, сөйләшәм, тренерлар белән дә сөйләшәм, катнашучы балалар, теге өлкән көрәшчеләр, килгән ата-аналар, бөтенесе белән сөйләшәм, фикер туплыйм, шуннан чыгып язам. Проблемаларны да җиткерәләр. Аларны бит инде без җиткерергә тиеш. Мактап кына үсеш була алмый. Проблемалар бар. Проблемаларга да тукталып китсәк, нинди проблемалар? Мәсәлән, тренерлар кытлыгы. Бу зур проблема. Казанда ул әзме күпме бар. Теге барыбер истәмә эш, ничектер авылларга яшьләр кайтмый бит инде, хезмәт хаклары юк. Кайбер тренерлар белән сөйләшәм, 15 мең диләр бит инде менә хезмәт хакы. Яшьләр бит инде аңа килми. Аңа килгәнче, мәсәлән, ул бит тренер атнага бер көн барып тамга куйдың да, алай чемпионнар үстереп булмый. Атнага 5 көн. Атнага 5 көн, ким дигәндә 2 сагать спортзалда. Аннан соң алар ничә балага ата-аналар каршында җаваплы. Аларны ярышларга йөртергә кирәк, ерак районнар мәсәлән алып килә башкалага бит инде бик әз түләүләр. Аннан соң ярышлар менә хәзер әйтәләр инде мәсәлән әз була диеп, әле менә булды кичә бер
яңа елга хәтле ярышлар бик күренми, ешрак булсын иде, көрәшчеләргә стимул булсын өчен диләр инде. Аннары проблемалар дигәннән, менә мин кеше белән күбрәк аралашкан сайын, көрәшчеләр, тренерлар, кайбер шундый фикергә киләм, кызганыч, бу көрәш ачуланмасыннар, кайбер көрәшчеләрнең үзләренә дә кирәкми дигән фикергә киләм. Кайберләренең. Алар күбе, Аллага шөкер, бик янып торганнары бар. Кайберләре, менә мин сорашам, мин үземә генә кирәк кебек хис итәм. Мин бит аннан акча да эшләмим, Гөлназа, минем бу үз эшемнән тышкына, мин әле энергиямне, вакытымны бирәм, һәм теләктәшлек юк. Бергә эшләү ничектер терәк юк. Менә кирәксенмиләр. Ниндидер алар кайберләре приз күләмен инде. Мәсәлән, килергә, ярышырга, призны алырга, кайтып китергә. Шул гына. Ничектер көрәшнең киләчәге якты булсын иде. Но әлегә мин күпме кеше белән сөйләшеп торам. Минем үз группаларым бар, үземнең аралашкан якын тренер дусларым бар. Көрәшчеләр пессимистик рухтагылары күп. Шул да куркыта. Үзләре дә ышанмыйлармы киләчәгенә? Ышанмыйлар. Менә хәзер алар көләләр, мәсәлән, без яшь тренерлар диләр, 50 яшьлек абыйлар, без яшь тренер диләр. Ник алай әйтәләр? Чөнки алмаш килми. Кем бүген, мәсәлән, Баулыга, анда Тәтешкә, Казаннан кайтмыйлар. Хезмәт хаклары, ниндидер шартлар булмыйча. Хәзер яшьләр эшли янә интернет-маркетларда күбрәк акча эшлиләр. Аларга да яшәргә кирәк бит инде. Аларга да яшәргә кирәк. Ул бит менә бөтен нәрсә акчага кырылмасын диләр дә, ничексең? Ничек кырылмасын соң? Үзеннән үзе барып тоташа. Фатир өчен түләргә. Ашарга, Көн сайын арта, менә теге атнада бер төрле тарифлар белән ягулык саласың, бүген икенче тарифлар белән. Ипи кичә бер төрле, бүген икенче төрле. Елга бер, айга бер түгел, кай вакыт көне белән артып тора. Шуңа күрә мин яшьләрне дә аңлыйм. Күңелсез моментлар күп. Кай вакыт уйланам, әйтәм, килдем, һәм бу көрәшнең сәясәтенә кергән сайын, минем менә теге елыйсым килә димим, инде кәефем нык кырыла. Мин үз эшемдә җырлап эшлим, минем көрәштәге борчылганым хәтле, теге кешене тыңлаган сайын, шулай булыр микәнни, булай булырбыз микәнни диеп. Менә ярый әле янып йөрегән, танышларым арасында да көрәш дип янып торган бизнесменнар бар, теге үз эшләре күп. Секциялар булдыралар, ремонтлар ясаталар, командалар алып баралар үз акчаларына, ничектер тырышып, андыйлар күп түгел. Аларга гына да таянып булмый бит. Ничектер кайбер тасавирлар бар дип уйлыйм. Лилия, сезнең бит Лилия мәйданы дигән WhatsApp төркемендә бар. Ул ничек барлыкка килде? Шуның турында сөйләп китегез әле. Гөлназ, минем интернет мәйданнарда бер дә юк иде үземнең мәйданчык платформалар. Только гәҗит, менә язып тапшырам, язмаларым чыга, шундый системада гына эшлидем. Быел 9 майда гына ачтым мин аны беренче тапкыр. Теге һаман көрәшчеләр группалар аз. Мин аны именно көрәшкә генә бәйләп куясым килмәде, шуңа Лилия мәйданы дидем. Ирек мәйданы, Лилия мәйданы, көрәш мәйданы, сүз мәйданы, фикер мәйданы, һәрберсе шунда тупланган булсын диеп. Көрәш турында гына түгел. Көрәш турында гына түгел, основной көрәш, 80% көрәш, әмма башка фикерләргә дә урын булсын дип ара-тирә башка темаларда куябыз. Хәзер аңладым, аудитория 70-80% көрәш дөньясындагылар. Анда инде хәзер көрәш дөньясындагы булмаганнар да шул дулкынга кереп китә башладылар, теге ияләшә башладылар инде. WhatsApp'та икенче төрлерәк. Менә минем алга таба ВКонтактеларда шундый платформа бөтен темага ачасы килә. Анда бит җиңелрәк. Мәсәлән, кеше укыйсы килә, кереп укый. Карыйсы килми, карамый. WhatsApp'та икенче төрле. Ул сиңа килеп тора, сылтамасы булмаса табып та булмый. Башка төрлерәк. Шуңа мин монда күбрәк, беләсезме, нәрсә өчен тотасым килә? Менә кайбер ярышлар була. Кичә дә менә мин үзем бер ярышка бармадым. Үз эшем дә идем бит инде. Тизрәк барыбер биреп, танышларым аша хәбәр алып, биреп куйдым. Кемнәр батыр калган, үз авырлыкларында хотя бы 2 җөмлә белән мәгълүмат китә торсын дидем. Үзем бармасам да, теге түләнмәсә дә, эшләргә килешенмәсәк тә миннән булсын. Һәм группага биреп барам, кайларда ярышлар була, нинди положениелар, нинди үзгәрешләр кертелгән, нинди көрәшчеләр белән интервьюлар эшләдем, шуларны салып барам. Шул ук вакытта үзебезнең газетага мәсәлән берәр нинди опрос кирәк булса, алар буенча да фикер алышам. Мәсәлән, бәрәңгегез уңдымы, сөт бәяләре ничек? Активмысың? Актив только группада түгел, үземә язалар. Җавап дигәннән соң алай да ярый. Әмма группага язсалар кызыграк булыр иде. Кеше кыенсына. Безнең татарларда бигрәк тә оялалар, тыйнаклык. Ул бит инде мәсәлән бәрәңгегез уңдымы, аны группага язсаң да ул бер нинди теге уятсызлык та, тәрбиясезлек тә түгел. Башкаларда кызыксынып карыйды. Личкада актив. Менә кемгәдер ярдәм кирәксә дә язабыз.
ниндидер теге авыр моменттагы кешеләргә ярдәм буенча да очрак булды. Шундый менә актив булдылар, Аллага шөкер. Рәхмәт кенә әйтәм. Һәм бу группаны ачканнан соң миңа кушылган кешеләрнең мин бер 50%-ын белмим, теге читтән беләм, ә күреп белмим. Без шуның хәтле якынайдык, шуның хәтле дуслаштык. Аерым хәзер фикер алышабыз. Алар миңа темалар бирәләр, бездә бит шундый проблемалар диләр. Шуңа күрә теге зыянын күрмим. Аларга да әзрәк файдасы булсын дип шулай. Ну, зыяны юктыр инде. Әйе, булып торса, мин аны бушка эшлим. Теге үз потенциалым, үз энергиям белән, үзем көчемнән килгән хәтле тырышып шулай дәвам итәргә исәнем. Лилия, сез менә шәхси матбугатта эшлисез, ирек мәйданында тамашачыларга да күрсәтеп китик әле, бәлки алар оныткандыр да, бәлки алмаучылар да бардыр. Гәҗитне шәхси матбугатта эшләүнең нинди плюслары бар, нинди минуслары бар? Шулар турында да әйтеп китегез әле. Бик кызык бит. Чагыштырып әйтә алмыйм. Дәүләт басмаларында эшләгәнем юк. 20 елга бер тапкыр да юк. Бер-ике язма гына биреп эшләгәнем бар. Сез бит беләсез инде аларны. Әйе, аларны беләм. Теге мин монда ияләшкән бит инде хәзер ирек мәйданына. Ирек бар инде, мәсәлән, миңа сәгать ягыннан ирек кирәк иҗат кешесе буларак. Мәсәлән, 9-дан 5-кә хәтле офис саклап утыру, мин андый әйберләр аңлый алмыйм инде иҗат эше. Мәсәлән, минем эшем бармый ди, мин менә хәзер яза алмыйм ди. Минем монда 8 сәгать утыруымнан кемгә файда? Үземне дә кимерәм, коллективка да файдасы юк. Исеме җисеменә туры килә Әйе, каядыр йөреп керәм, башым мәсәлән ял итеп нәрсәдер, илһам, анда илһам булмаса да ниндидер этәргеч үзеңә нәрсәдер. Шундый моментлары бар. Аннан соң әзме күпме бәлки сүз иреге дә аз булса да икенчерәктер бәлки инде. Белмим. Шуңа күрә мин шул системага ияләшкән. Тагын нинди плюслары бар? Бәлки минуслары? Минуслары ягыннан әйтә алмыйм. Менә теге мондый сүз әйтергә ярый микән инде. Мәсәлән, ул безнең редакциянең үзенә кагылмый инде. Бүләкләүләр булганда, теге дәүләт бүләкләүләре, нәрсәләрдер булганда, шәхси газеталар без читтә калабыз инде. Югыйсә менә тиражыбыз да зур бит инде. Иң беренче барабыз республикада, яме татар басмалары арасында. Халык белән шул хәтле актив эшлибез. Менә кайта авазлар, кичә мин Кайнар линиядә идем, бик күп шалтыраттылар. Татарстан гына түгел, Ульян, Оренбург, Башкортстан, Чиләбе, Төмәннән хәтле шалтыраталар, яме төрле сораулар белән, төрле темалар белән. Шуның хәтле безнең актив, Аллага шөкер. Аннан соң кайта авазлар килә, хатлар килә. Эшебез бар, теге әзм күп әйтмим гелдер дип нәтиҗәләр дә бар. Хәл итәргә дә теге тырышып карыйбыз, булышырга тырышып. Менә ниндидер бүләкләүләр, нәрсәләр булса, без читтә теге дипломнар, нәрсәләр. Теге әйтмим мин булсын дип, әмма комачау итми ул. Иҗат кешесенә бер диплом белән бер чәчәк кенә алсаң да, ул икенче төрле күңел булып китә. Шуңа күрә безнең андый моментлар бик сирәк. Минем 20 елга 4 дипломым бар, һәм алар 4-се дә намус белән, кем беләндер сөйләшеп түгел, законны иттереп, папкалар тапшырып, анкеталар тутырып, язмаларымны куеп, икесе экология министрлыгыннан, берсе көрәш федерациясыннан, һәм берсе безнең татар конгрессыннан. Менә 4. Теге күп булмагач бөтенесе истә инде елларына хәтле, алар минем иң кадерле урында тора. Шуңа күрә барыбер андый бәяләүләр дә кирәк. Мәсәлән, ул бит инде эшең, еллар уза бара, ничектер картайып беткәннән соң кирәкми бит ул. Яшь вакытта кирәк, хәзер кирәк. Шул моментлары бар. Ничектер шәхси дип карауым ул, теге безнең канат астында түгел дипме, бәлки мин дөрес әйтмимдер бу сүзләрне. Бу минем генә фикер. Бу редакция фикере түгел, минеке генә. Шуңа күрә теге аңлап. Лилия, менә әйттегез бит, кайта авазлар кабул итәбез дип шалтыратулар килә дип. Көнгә күпме шалтырату киләсең? Менә кичә дежур тордым дип әйттегез. Кичә дежур тордым, мин аны язып барам, номерларын язып барам, берәр сорау туса дип. Миңа килде 17 шалтырату. Бер көн эчендәме бу? Бу 4 сәгать. 4 сәгать эчендә. 12-дән 4-кә хәтле утырдым, 17, алар язылган дәфтәремә, еллар буе язып барам, бөтенесе саклана. Анда берәр рецепттан алып, бакчадагы берәр сорт, мәсәлән, булай әйтәм, чия сортыннан алып, бездә су бирелми, ут бирелми, инвалидлык буенча нәрсәдер анда теге кирәк яракларны бирмиләр дип, социаль проблемалар, медицина буенча, бөтен авыл хуҗалыгы, сөт бәяләре, нәрсәләр, төрле тема. Ярдәм сорыйлармы алар? Кайсы ярдәм сорый, кайсы кайта аваз әйтә, кайберсе менә шундый рәхмәт аларга, мәсәлән, теге санда бер кеше ярдәм сорый, менә минем белән шундый хәл, бу ситуациядә нишләргә икән, алар шуңа кайта аваз әйтә, битарафлык түгел. Менә шул хатлар да язалармы? Хатлар да язалар. Менә бу 17 шалтыратуның 17се 17 төрле, мәсәлән. Теге хәл итәргә кирәк. Кызык дип тә әйтәм, әйе, хәл итәргә дә кирәк. Лилия, сез менә бер сораштыру вакытында үзегезнең беренче гонорарыгыз турында сөйләгән идегез. Менә ничек уйлыйсыз, бүгенге яшьләр
не жәлеп итү өчен, журналистикага жәлеп итү өчен нәрсәләр эшләп була? Алар бит инде бүгенге көн гонорарларына кызыгып килми. Нәрсә эшләп була яшьләрне жәлеп итү өчен татар матбугатына? Бу авыр сорау. Бу алар яшьләр килми хәзер. Мин хәзер 18 яшьлегем булса, мин тоже бәлки башка юлны сайлар идем, белмим. Бүгенге көндә. Бүгенге көндә мин 18 яшьлек студент булсам, бәлки мин дә башка. Хәзер бит яшьләр җиңелрәк тә эшлиселәре килә. Безнең кебек, мәсәлән, бер көндә язмаган кебек көн юк безнең. Бездә объем эш күп бездә, күп. Теге ял итеп, ялларда ялта төсә. Яшьләр бит алай белмим хәзер. Бигрәк тә теге татар журналистикасына бюджетны арттырып, ниндидер грантлар булдырып, ниндидер менә шул ук бүләкләүләрне, ниндидер теге номинациялар, белмим инде. Нәрсәдер булдырырга, шартлар тудырырга, булай гына бит килерләр дип уйламыйм мин. Беренче гонорарлар безнеке чынлап та көлке иде инде ул. Менә мин әле Акчарлакка урнашкач та минем беренче зарплатам гонорар түгел, беренче зарплатам минем 3 кыз без фатир снимать иттек. Укып бетерүгә бит инде тулай тараптан чыгардылар. 3 кыз кешкә фатир табып, яртысын бит әле риэлторга бирер инде. Ул минем фатирга түләргә җитмәде. 3 кыз бер фатирга, шул теге әйттем бит 5 көндә газет чыгарып, нәрсәләр, шул вакытта эшлисең, энергияны бирәсең, акча юк. Аннан соң кирип сорадым мин бер күпмедән, шулай бит, бу бит бик әз дип. Ничек ул вакытта әйтә алдым? Әрсезлек булгандыр инде. Арттырмадылармы соң? Әз генә. Синең шулай гына мени диделәр әле алар, теге белмәгән кебек беләләр бит инде. Әз генә арту булды, аннары тора-бара тагын бераз инде. Әмма теге берлек китмәгәнмен бит, барыбер яратып эшләгәнмен инде. Бүгенге көндәге яшьләрне аның белән генә жәлеп итеп булмый. Юк. Жәлеп итү өчен нәрсә эшләп булыр икән? Әлбәттә инде акчаны арттырырга тагын. Акчаны арттырырга. Кызыксындыру булдырырга дисәк, ул кызыксыну кешенең үзендә булырга тиеш инде. Аннан соң бит менә факультетларда да ул укучылар әз булуга карапмы, урыннар саны кыскара бара. Журналистика факультетының да бит инде теге язмышы төрле хәлләре булды. Ничектер бюджет урыннары булдырырга, коммерциялы урыннар хәзер күбрәк түгелме соң? Менә мин ул системаны белмим. Теге үземнең башыма төшмәгәч, бу арада гына. Сез ничек уйлыйсыз, гомумән журналистика һөнәренең абруе бармы бүген? Һәм татар журналистикасының киләчәге ничек күз алдына китерәсез? Хәзер бит инде әйтәләр, менә журналист һөнәрен гомумән нейрошелтәрләр алыштырырга мөмкин дип. Сез ничек уйлыйсыз, журналист һөнәренең киләчәге гомумән бармы аның? Юк дип әйтә алмыйм мин. Мин пессимистик рухта караганым юк. Һәм бу басма матбугат бетә дигән сүзне мин ким дигәндә 10 елдан бирле ишетә киләм. Мин күп кешедән инде бетә эшлибез бит әле. Шул ук язылып торалар, Аллага шөкер. Шул ук темпта бара бит әле. Ниндидер кыенлыклар бар. Менә бу почталар бит инде аны бөтенебез белә. Почталар системасы ничектер язылулар кыенлашты почталар ягылгач. Әмма гел алай булмас дип уйлыйм әле. Ниндидер чишелеш юллары, ниндидер чишелеш булырга тиеш. Булырга тиеш. Хатларда яздылар бит инде җитәкчеләр. Ниндидер мин теге бетте, менә 1 ел, 5 ел срогыбыз бар. Басма матбугат бетәчәк дигән әйбер мин тыңлыйсым да килми, ышанасым да килми. Барыбер чыга. Әлбәттә интернетта да укучылар бар. Басма матбугатны укучылар да бар. Ул бит инде күбрәк анар интернетка күчсә дә, без бит инде шул ук халык белән эшләячәк, без тыңлап, язып дәвам итәчәк. Мин басма матбугат бетәр дип андый әйбер уйламыйм. Шундай оптимистик рухта әңгәмәбезне тәмамласак та була. Әйтәр сүзләрегез калмадымы сезнең? Юк, рәхмәт. Рәхмәт чакыргач та килүегез өчен. Әңгәмәбезне безнең тамашачыларга ошагандыр дип уйлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, әйтер сүз рубрикасының бүгенге чыгарылышы тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт, Гөлназ. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Мин үзем сүндерәм, утырып торыгыз.